Антон, сен университетта білдіру көрдің ме? Юк, нинди білдіру? Курслар турында. Университетта татар тілі курслар өткәрелә. Шынлапмы? Мен бұл курсларға еріге телейм. Алар түләүлеме? Юк, университет студентларына бушлай. Кайда язылырга була? Анкета тутырырга кирәк. Мин үрнәген алып кайттым. Рәхмәт. Әйдә, карый. Син миңа аны тутырга булышырсыңмы? Әлбәттә. Әйдә, язабыз. Монда исем, фамилия, уку урынын сорыйлар. Хәзер анкетаны тутырам. Булды бугай. Син курсларга кайсы көннәрдә йөри аласың? Монда шәршәмбе яки җомга мөмкин диелгән. Шәршәмбе көнне мин спорт залына йөрим. Җомга бик уңайлы булыр. Әдрәсләр сәгать ничәдә була? Сәгать 6-дан 8-гә кадәр яки 4-тән 6-га кадәр. Җомга көнне университетта дәресләр сәгать 4-тә тәмамлана. Димәк, сәгать 6-дан 8-гә кадәр мин курсларга йөри алам. Антон, сиңа тел белү дәрәҗәңне билгеләү өчен тест үтәргә кирәк. Кайчан? Син аны интернет аша эшли аласың. Менә адресы. Бик әйбәт. Хәзер үк үтәм. Рәхмәт сиңа, дустым.